TV. Сәлем достар, Татмус ТВ телеканалында Яшьлек тавышы. Аны алып баручы мин Лиана. Бүген җәйге ял турында сөйләшергә булдым. Һәм шуңа иярә президентларыбызны позицияләргә дә урнаштырырбыз. Башлыйбыз. Айгөл Мөхәддинова бүген аутсайдерлар рәтендә. Яңа иҗат җимеше белән аны кабаттан үзебездә көтеп калабыз. Күзләргә караса да, синең юлың башка, минем юлым башка. Бер үк юллар безнең өчен булмаса да, әйтелмәгән сүзләр барын беләм. Син башканың яры ансын күрәм. Бергә булу мөмкин түгел икән. Тик нигәдер һаман сине сөям. Күңел елый инде, син юатма мине. Икебез дә язмыш кочагында, урап сагышларга, юлыгып ялгышларга. Янабыз бит дөрләп сөю чагында. Әйтелмәгән сүзләр барын беләм. Син башканың яры ансын күрәм. Бергә булу мөмкин түгел икән. Тик нигәдер һаман сине сөям. Әйтелмәгән сүзләр барын беләм. Син башканың яры ансын күрәм. Бергә булу мөмкин түгел икән. Тик нигәдер һаман сине сөям. Яшьлек тавышы яңа резидентны кабул итә. Кем икән ул? Әйдәгез бергәләп карыйк. Күзләрем ачылды, тойдым барлыгыңны. Йөрәгемдә сиңа мәхәббәт. Кайда инде, кайда булдым әле, кайда? Анда да сиңа тик мәхәббәт. Бүтә чәчкәләрнең дә матурлыгы тик синең өчен, тик бер синең өчен. Кошларның сайравы, күбәләкләрнең дә очуы, тик бер синең өчен. Йөрәгем тибә, синең өчен, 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 синең өчен. Хисләрне уята, яфрак җиргә ята. Бу тормышны мин бит ярата. Кояшның нуры
ışıklarını yaratam. Ama indi köpme yıllar men seni izledim, küttüm izledim. Sen buldansan yanımda, her vakit benim yanımda, tek benim yanımda. Yüreğim tiba, yüreğim tiba, senin ışın, senin ışın. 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 Раил Гиззатуллин бүгін 9-нчы орында. Ял итәргә яратам. Тик менә диңгез буенда яту минем өчен түгел ди ул. Мин күбрәк тарихи урыннарны карап йөрү ягында дип бүлеште безнең белән 9-нчы урын иясе. Sensiz gene gün yaktısın toymay canım. Sen bolmasan ötmey günüm tumay tağım. Yağmaz qarı ismez jili yağmurları. Ey Xudayım parlayıcı yalğızlarını. Sensiz uylar, sensiz xıyal mini. Sensiz güngül sızlana gül külle bilmey. Sensiz reşe göz aldımını qaplay tuman. Sen yazmışım, sen tabışım, sen bar dünyam. Sensiz uylar, sensiz xıyal mini. Sensiz güngül sızlana gül külle bilmey. Sensiz reşe göz aldımını qaplay tuman. Sen yazmışım, sen tabışım, sen bar dünyam. Sensiz turmuş benim için dalağa değil. Şol dalada men özümde tiryetim. Yaşatırga, yaşnatirga tik sen kirek. Yaşau kişi benim için tik sen demek. Sensiz uylar, sensiz xıyal mini. Sensiz güngül sızlana gül külle bilmey. Sensiz reşe göz aldımını qaplay tuman. Sen yazmışım, sen tabışım, sen bar dünyam. Güneşin kavuşmaz tilekleri. Jir yüzünde şul kaderli kirekleri. Sen bulmasan tuktar ömür, tuktar vakit. Benim için sensiz yaşa jirde vardı. Sensiz uylar, sensiz xıyal mini. Sensiz güngül sızlana gül külle bilmey. Sensiz reşe göz aldımını qaplay tuman. Sen yazmışım, sen tabışım, sen bar dünyam. Sensiz uylar, sensiz xıyal mini. Sensiz güngül sızlana gül külle bilmey. Sensiz reşe göz aldımını qaplay tuman. Sen yazmışım, sen tabışım, sen bar dünyam. Sensiz reşe göz aldımını qaplay tuman. Sen yazmışım, sen tabışım, sen bar dünyam. Sen yazmışım,
Син табышым, син бар дөнья. Илнур Мифтахов гитарасын ала да икән дуслары белән табигать кочагына чыга. Җәйне шулай итеп шашлый ашап, җырлап, биеп үткәрергә яратам ди Илнур. Иҗади уңышлар үзеңә. Бүген син 8нче позициядә. Әткәй, исеңдәме синең Ахромка бүләк иткән инде белеге чакта? Эй, улам, истә. Шуңа хәзер җырлап торабыз инде. Кояш нурыдай балкый йөзең, әткәйле булганыма тормышым, җылы кочагыңны тоеп яшимен, рәхмәтлемен меңләп сиңа язмышым. Әткәй бәгърем син кадерле, яннарымда син терәк, бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт. Әткәй бәгърем син кадерле, яннарымда син терәк, бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт. Кирәк чагымда киңәш бирәсең, өндәшәсең миңа улым диеп. Яшә әле әткәй кайгы белми, тормыш юлларымда нурлар сибеп. Әткәй бәгърем син кадерле, яннарымда син терәк, бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт. Әткәй бәгърем син кадерле, яннарымда син терәк, бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт. Тормышның иң гүзәлен сиңа килә барын бирәсен, һәр чагыңда әткәй терәгеңне, ягымлы йөзеңне күреп яшисен. Әткәй бәгърем син кадерле, яннарымда син терәк, бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт. Әткәй бәгърем син кадерле, яннарымда син терәк, бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт. Бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт.
7-нче урын иясе Айнур Галлямов ял итәргә бу елны Ауропага барырга җыена. Берлин, Париж шәһәрләрен күрү теләге белән янып йөрүче резидентыбыз билетлар алып йөри. Шуңа күп сөйләшеп торырга вакыты да юк. Материаллар үзенә әлегә синең клибыңа тукталып үтәбез. Күримелі біргеме деп шығамын юларыңа Мұңлар бұп шіртересің көңілнің қыларына Сенің ісіміңе құштым мәхәббәт деген сірге Рәмзия кәй рәмзия қойшан бұлар біз бірге Сенің ісіміңе құштым мәхәббәт деген сірге Рәмзия кәй рәмзия қойшан бұлар біз бірге Сиңа атап жырлар язар атып алыр құшбарда Есіміңді күйлеп жырлай судағы аққышбарда Сенің есіміңді құштым мәхәббәт деген сірге Рәмзия кәй рәмзия қойшан бұлар біз бірге Сенің есіміңді құштым мәхәббәт деген сірге Рәмзия кәй рәмзия қойшан бұлар біз бірге Рәмзия кәй рәмзия қойшан бұлар біз бірге Сенің есіміңді құштым мәхәббәт деген сірге Рәмзия кәй рәмзия қойшан бұлар біз бірге Рәмзия Сенің есіміңді құштым мәхәббәт деген сірге Рәмзия кәй рәмзия қойшан бұлар біз бірге Сенің есіміңді құштым мәхәббәт деген сірге Рәмзия кәй рәмзия қойшан бұлар біз бірге Җәй фаслы мәҗлесләргә бай булу ва без шул өлкәдә эшләү сәбәпле ялны гастрольләрдән тыш көннәрдә авылда вак-төяк яраткан эшләрем белән шөгыльләнүдә күрәм дип сөйләде безгә Инсаф Мәрдәнов. Яшьлек тавышын дәвам итеп 6-нчы урынга тукталып үтәбез. Қар яуа, қар эри, көңілім ястыли, үстіме кигенім юқадан. Ширемнәрім шытардай, шәшәкеләрім атардай, яғымлы қияшылар юқ хаман. Ширемнәрім шытардай, шәшәкеләрім атардай, яғымлы қияшылар юқ хаман. Қияшны бердиләр, йылмая улы гелдиләр, нигә соң йылмая төрелешә? Күңелем астырый, күңелем сине көтә,
Аруны, талуны білмейші Күңелімін астылы Күңелім сені кеті Аруны, талуны білмейші Қар яуа, қар ери Күңелім ястылы Üstüme giygenim yuqadan Şireminərim şıtarday Şəşəklərim atarday Yağımlı qıyaşılar yuq hamam Хит парадыбызны узган арнаның премьерасы белән дәвам итәбез. Лилия Яруллина җәй ахырында гаиләсе белән диңгезгә барырга җыена. Лилия Төркияне барып карарга тели икән, ә менә ире Болгариягә барырга хыяллана. Әлеге гаилә нәтиҗәдә кая булыр, анысы билгесез. Әлеге сүзне Лилияның үзенә бирәбез. Әткәй бәгърем синең кулларыңда Иркәләнеп үскән балабыз Яшь барса да синең өчен һаман Сабый бала булып калабыз Безне сөйгән көчле кулларың Жылылығын әлдә тоябыз Эх, тағын бір иркәләнергә дип Уфтанып та кайшап куябыз Эх, тағын бір иркәләнергә дип Уфтанып та кайшап куябыз Нәшәдә әтисен булганда Куркыт алмый безне җилләрдә Назлап әйткән гади бер сүзеңдә Канат куя безнең иңнәргә Безне сөйгән көчле кулларың Жылылығын әлдә тоябыз Эх, тағын бір иркәләнергә дип Уфтанып та кайшап куябыз Эх, тағын бір иркәләнергә дип Уфтанып та кайшап куябыз Әткәй бәгърем әлдә ярый син бар Яктыртырга күңел күгебез Мәрхәмәтле олы йөрәгеңә Сыя безнең барлык серебез Безне сөйгән көчле кулларыңның Жылылығын әлдә тоябыз Эх, тағын бір иркәләнергә дип Уфтанып та кайшап куябыз Эх, тағын бір иркәләнергә
кайшак куябыз. Дүртінші орында Ринат Шихапов. Ауылда яуылтыны яратушы резидентібіз бұл жайында ауылда өткәрірге болған. Бәрәңгі шүбен ұтағанда қызынам, ауылыбыздан ерақ түгіл бір сулық бар. Шунда құйынам деп шаяртты біздің білен Ринас. Сіз хаман бірге екен жира, Ринасыны бары тек олғағына алып барам. Әйдәгіз, клибін да қарап өтек. Яшқыз минем егет шақ ойнама күлмә икен, Сеймәдә имеш көймәдә тауларға мінімә икен. Әйтәләр дуслар көнеләпмә, сіз хаман бірге икен, сіз хаман бірге икен, сіз хаман бірге икен. Тойларда өтті ғымірінің ұзмасы деп ермә икен, ағарды шәшләр ағармас, ұтларға кірді икен. Әйтәләр дуслар көнеләпмәк, сіз хаман бірге икен, сіз хаман бірге икен, сіз хаман бірге икен. Hey! Ne işisin sen? Şöyle Akşanı ver. İzlek. Sonkonuzda. Sonkonu bir. İlk izleyedim. Ne sakottan vasıp. Sizler sonkonu değil. Hadi ne sakotlar. Çabuk. Яра бик тирән. Исән калган дәврдә дә хәтерен югалтырга мөмкин. Қадірді хөрмәттә сиңа тик туган җирдә икән, оныклар үскәнчә яшә, ятка сер бирмә икән. Әйтсеннәр күрше буларны, сез хаман бергә икән, сез хаман бергә икән, сез хаман бергә икән, сез хаман бергә икән, сез хаман бергә икән. Сез хаман бергә икән, сез хаман бергә икән.
Üçüncü orun iyesi Alina Davlatshina. Bu yılını birer Bali yaisa Kanar utraularına barasım kile. Telefonlarımni söndürüp, dengiz boyunda tutaş 10 gün kızınıp kına yatar idim. Şul kadar ardım, yol etesim kile deb zorlandım. Alina ko'p qolmadi endi, töz yazg'ina. Әлеге 3-нче орынның белән котлыйбыз һәм карыйбыз. Yıkla balam, yıkla deyip jırlayman senin hakta. Temli tatlı düşler dilep yerimen yanında. Canım, mehabbet cimeşesin. Ömrüm boyu yaratırmın, balakayım sinemin. Görünmezlik jepler bilen aralarını uğrasın. Yıkla ağlama, yıkla canım, mehabbet cimeşesin. Шундай шаян минем улым, йоклап киткән була да, шымырт кебек кара күзләрен ачып, көлеп җибәрә. Йокла, җаным, йокла, улым. Улым, сиңа Ходаемнан исән саулык сорыйман. Төшләр генә теләп, бишек җырын җырлыйман. Йокла, улым, йокла, җаным, мәхәббәт җимешесин. Гомерем буя Денис Мөхәммәтдинов авылына багышланган җыры белән 2нче позициядә урнаша. Ял итәргә дә авылыма кайтам диде ул.
Yıraklarga şitken gitmesem edem Avulumda üzülüp sağınan Düşlerime girip yönetkenide Yüreğim sızıla sağıştan Avulqayım siğa qaytıp tadı Uramından qobat kütergen Etki solğal turlu öyümüzge Erkayimning təmli şeyine Avulqayım siğa qaytıp tadı Uramından qobat kütergen Etki solğal turlu öyümüzge Erkayimning təmli şeyine Etki canım eli isen şakıda Qanat qağıp uçar kışım var Yaş qaytırmın sina avulqayım Sinde meni küter kışım var Avulqayım sina qaytım tane Nuramından qabat ötergen Etki solğan nurlu öyümüzge Erkayimning təmli şeyine Avulqayım siğa qaytım tadı Nuramından qabat ötergen Etki solğan nurlu öyümüzge Erkayimning təmli şeyine Şitke gitmesem edem Avulumda üzülüp sağınan Düşlerime girip yönetkenide Yüreğim sızıla sağıştan Avulqayım siğa qaytım tadı Nuramından qabat ötergen Etki solğan nurlu öyümüzge Erkayimning təmli şeyine Avulqayım siğa qaytım tadı Nuramından qabat ötergen Etki solğan nurlu öyümüzge Erkayimning təmli şeyine Etki solğan nurlu öyümüzge Erkayimning təmli şeyine Erkayimning təmli şeyine Erkayimning təmli şeyine Hit paradımızın birinci pozitsiyasında Irina ham Radik Gazizovlar. Tataristanda da bek yaxshi yol etib bo'ladi deb söyledi ular. Bek motor yilg'alarimiz, o'rmonlarimiz, ko'llarimiz bor. Chet el kerakmi? O'zi bizda da bek rahat deb o'ylay baxtli bor. Sizning bilan kelishmay bo'lmay. Durust сөйлейsiz do'stlarim. Bugunga birinchi o'rinimiz bilan qutlaymiz. Sen jirga tomoni yobam tomonlarga ko'milib kelasin deb onani quva boshlaymi tomonlarna adashmasin yo'lni ko'rasin deb seni kelmaysan quvami yo'qotiliqma ko'rmasin deb seni kelganni
башылаймы түннәрені Таң аттыра Таудан нурлар сузып Һәм җибәрәм сиңа җилләрне Мине сихерче Миңа хезмәт итә Мәхәббәтнең гүзәл җеннәре Сине килмисен Куамы якытылыкна Күрмәсен дип синең килегәнне Ой балыкатам Күктән йолдыз сибән Оннан куам башылаймы төннәрне Килмәс булсаң җеннәр ташлап китәр Мин калырмын көчсез бер пәри Кояш чыкмас янамас йолдызларда Шундый хәтер уйлар килгәли Сине килмисен Куамы якытылыкна Күрмәсен дип синең килгәнне Ой балыкатам Күктән йолдыз сибән Оннан куам башылаймы төннәрне Сине килмисен Куамы якытылыкна Күрмәсен дип синең килгәнне Ой балыкатам Күктән йолдыз сибән Оннан куам башылаймы төннәрне Менә шулай, яшьлек тавышы да ахырына якынлашты. Мин Лиана урыннарны билгеләдем, яллар турында сөйләштем. Хәзер инде саубуллашсам да була. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока. Тапшыруны карап өлгермәгән булсаң, YouTube каналына язылырга онытма.